Нет, родилась я в Грузии, выросла на Украине. Да, не разговариваю. Синен сырылар, син каян киләсең диләр инде, син каян килдең, Россиядан килдем, Татарстаннан килдем. Татарстан нәрсәсең ул? Мин урыс, син христианмы, мөселманмы, мин татар. Татарлар нәрсәсең ул? Әнә теге безнең бабайларыбызның башларын тишкән татарлар мәлү дип сораганнары да бар. Безне монголлар белән бергә өйрәткә куялар. Ну теге һөҗүм иткән Идел болгарын ваткан, җимергән монголлар дип уйлыйлар инде алар. Безне шулай итеп кенә беләләр. Аларга аңлатыр өчен күбрәк тарих китаплары укысың да инде, күбрәк мәгълүмат җыясың, шулай итеп үзең дә белә башлыйсың, кызыксына башлыйсың. Вот, наверное, после посещения этого форума проснулось это чувство, этот огонь, желание учить язык. И... Оно как бы дало толчок такой для хотения как бы более глубокого понимания, кто мы такие, откуда мы произошли. А папа говорит, ну когда же ты татарский выучишь, когда ты татарский выучишь? Я говорю, папа, вот когда уже там забеременею, тогда точно уже 9 месяцев буду только татарский учить, чтобы дети уже говорили только на татарском. Для меня в первую очередь это гордость за то, что я являюсь представителем великого народа с великой историей, с богатым наследием, богатой культурой. Это гордость за то, что я есть часть этого народа. Ислам проповедует такие ценности, которые близки татарскому народу, то есть которые татары живут исламом. И ислам является, на мой взгляд, то есть тем связующим элементом, который способен объединить татар не только какого-то региона, но действительно всех татар. Bizdə Европада күп проблемалар бар. Тел турында, культура турында күбесе онытыла. Шул форум уны ярдәм итә. Татар булып калу өчен иң беренчедән татар телен кирәк аилә дәрәҗәсендә сөйләргә. Аилә дәрәҗәсендә сөйләмәсәң ул вакыт югала. Форум барышы бик ошый, бик күңелле. Төрле илләрдән килгән кешеләр белән аралашабыз. Бу безнең өчен дә бик файдалы, алар өчен дә бик файдалы дип уйлыйбыз. Люди заинтересовались, люди сейчас очень заинтересовались, ко мне подходят, а какое что мероприятие, как, где, давайте встречаться, давайте такое, что-то делать. Люди начали двигаться, это уже приятно, это самое главное, то, что мы хотим добиться. Алар әле үзләренең илләренә кайтсыннар. Шушы монда сөйләшкән сүзләрен иңсен, монда сөйләшкән сүзләр. Алар шуннан соң инде үз эшләрендә, үз эшчәнлегендә шушы без сөйләгән алымнарны кулланып, әгәр дә татар тормышын җанландырып җибәрәләр икән, димәк, бу форумның файдасы бар.